Коллаген ішесізбі? Коллаген бик керек кішіге. Өзіңіз білесіз бит инде. Суставлар ішінде, гомон сүйеклерибиз ішінде еш барган сайын бізге һәр вакыт коллаген керек. Біздің Фаберликта коллаген ул напиток кебек бара. Ул бездә Доброген актив дип атала. Составы шул кадәр әйбәт, сертификатыбыз хәләл. Әлеге коллагенны без ничек итеп эчәбез? Biz аны кефирга салып эчәбез. Менә карагыз, нинди куе була ул. 2 кашык салам мин аны. Һәм шундый куе итеп, тәмле итеп эчәм. Йогурт сымак була. Сизелми дә шул кадәрле тәмле. Бик ошады миңа. Барыгызга да киңәш итер идем. Сәламәтлек безнең беренче урында булырга тиеш. Бик тәмле.